Жиханда яз, игенче өчен собанда соя ашырчак җитә. Хуҗалыкларда язгы кыр эшләрендә катнашачак техникаларны әзерлек сызыгына кую ал шарт. Бу эш агрофирмалар остаханәләрендә узган көз башланып, агымдагы елның апреленә кадәр дәвам итте. Узган атнада авыл хуҗалыгы министрлыгының комиссиясе безнең районның язгы кыр эшләренә әзерлекләрен карап үттеләр. Безнең инде район комиссиясе киләсе атнада сишәмбе или чәршәмбе көнне булачак. Район хуҗалыкларында техника әзерлеге ничек, кадрлар кытлыгы юкмы, ашама белән тәэмин ителеш ничек, бүгенге вазгыять белән бәйле проблемалар юкмы? Техникаларыбыз барсы да әзер, кешеләребез эшләргә бар, ашламалар тупланган. Быелга әле безнең ул ниндидер санкцияларның катнашы булмаячак безнең авыл хуҗалыгы тормышында эшләүчеләргә дип әйтәсем килә. Пока туктау юк, оптимистическое настроение. Лашкыр бергә эшләргә. Шул рәвешле район башлыгы эш агрофирманың барлык бүлекчәләрендә булып, машина трактор паркы хезмәтне саклау һәм орлыклык материал торышын карый, механизаторлар белән очрашып, киңәш гозерләрен тыңлый, кызыксындыру чараларын аңлатачак. Язгы кыр эшләре мөһим чор, аңа тиешле әзерлектә булу зарур. Рәзимә Кашапова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.